Хәерле сәгатьтә, хөрмәтле телевизор караучы дусларыбыз. Эфирда чын күңелдән музыкаль котлаулар тапшыруы. Туган көннәр елда кабатлана. Юбилейлар саны ничәдер. Тормыш, дәрья, шул дәрьяны иңгә куеп, яшәгәннәр генә кичәдер. Шушы көннәрдә үзләренең гомер бәйрәмнәрен билгеләүчләрне тапшыруыбыз кысаларында тәбрикләп, ихлас теләкләребезне юллап калабыз. Бүгенге тапшыруның беренче котлау хаты 55 яшьлек юбилей табынына юл ала. Базы Куян авылында туып үскән. Хәзерге вакытта югары яркәйдә игелекле гомер кичерүче, безнең өчен бик кадерле булган тормыш иптәшем, әтиебез, карт әтием Рушад Риф улы Зариповны 55 яшьлек гомер бәйрәме белән ихлас котлыйбыз. Бар булмышы белән эшкә бирелгән, кешелекле, уңган гаилә башлыгы, хәстәрлекле әти, назлы карт әти, гаиләбезнең алтын нигезе булган кадерлебезнең килер көннәребезгә матурлык истәп, төпле киңәшләрен биреп, безгә кирәк һәм терәк булып, балалар игелеге күреп, оныклар сөеп, озак еллар сәламәт булып, бәхетле мул тормышта, тигезлектә озын гомер кичерүен телибез. Улы йөрәгең, җиһандай шиксез мәхәббәтле күңелең, безнең хакта хәстәрлек күрүең өчен мең рәхмәт әйтәбез. Киләчәктә дә бер-беребезнең күңел яктылыгын, җан җылысын тоеп, тынычлыкта, муллыкта, сәламәтлектә яшәргә язсын кадерлебез. Безнең сөекле кешебез 1965 елның 23 ноябрында Фәнзилә һәм Риф Зариповларның тату гаиләсендә 3нче бала булып дөньяга килә. Апаларына, энесе белән сеңлесенә зур терәк, таяныч булып үсә. Мәктәптә укыган елларында ук туган колхозы кырларында хезмәт тәмен татып, эштә чыныгып үсә. Мәктәптә урта белем алганнан соң Уфа шәһәрендә автошколада укып, кулына таныклык ала һәм хезмәт юлын Башнефтегеофизика оешмасында водитель булып башлый. 1984 елда изге егетлек бурычын үтәргә армия сафларына алына. 2 ел Подмосковьеда хәрби һава гаскәрләрендә хезмәт иткәннән соң югары яркәйдәге автотранспорт оешмасына водитель булып эшкә урнаша. 1990 елның ямьле кыш аенда беренче мәхәббәте әниебез белән матур гаилә коралар. Гаиләләрен түгәрәкләп 1990 елда беренче мәхәббәт җимешләре без, уллары Ринат 1997 елда, икенче уллары Руслан туганбыз. Районыбызда төрле оешмаларда водитель булып эшләгәннән соң 2000 елда безнең кадерлебез ерак Себер якларына чыгып, китеп эшкә урнаша. Бүгенге көндә дә Себернең кырыс җилләренә бирешмичә тырышып эшләп йөри. Егет кешегә 70 төрле һөнәрдә аз дигән сүзләр нәкъ безнең кадерлебезгә туры килә. Аның кулыннан килмәгән эш юк. Ул бер дә тик тормый. Йорттагы бар эшне дә үз куллары белән башкара. Ир кеше агач утыртырга, үй салырга, малай үстерергә тиеш диләр. Бу җәһәттән кадерле кешебезнең йөзе якты. Ул аларның барысына да ирешкән. Кадерле кешебез кайда гына, нинди җирләрдә генә эшләмәсен, эшен яратып, җиренә җиткереп, намус белән үтәде. Коллективта
ихтирамлы, хөрмәтле хезмәткәр булды. Гаиләсе өчен хәстәрлекле тормыш иптәше, үрнәкле әти, ягымлы, назлы карт әти ул. Безне ике улларын яхшы итеп тәрбияләп үстереп, югары белем биреп, олы тормыш юлына чыгардылар. Бүген оныклары Арина өчен җан атып яшиләр. Улы йөрәкле, изге күңелле, ачык йөзле тормыш иптәшем. Әтиебезне, карт әтиемне юбилей уңаеннан котлап, гомернең хәерлесен, озынын, сәламәтлекнең корычтай ныклысын, шатлыкларның мөлдерәмә тулысын, бәхетнең ташып торганын, тормышның ямлесен һәр вакыт яраткан әти, карт әти, ышанычлы тормыш иптәше булып калуын телибез. Ары табада бәрәкәтле мул тормышта, иминлектә, елларга бирешмичә, гел шулай көчле рухлы, яшь, сәламәт, пар булып, сөенеп яшәргә насыйп булсын. Сөеклебез, безнең өчен изгенең изгесе син, бәхетләрне чагылдырган вөҗданның көзгесе син. Алдагы көннәрдә дә бәхетебез булсын иде, тулы, түгәрәк. Синнән җылы алып, һаман шулай гомер итсәк иде, бергәләп. Туган көнең котлы булсын, бездән сиңа шул теләк. 18дәге шикелле типсен әле синең йөрәк. Иң изге теләкләр белән сине яратып, тормыш иптәшең Гөлшат, улларың Ринат, Руслан, киленең Айгөл, оныгың Арина. Хөрмәтле юбилярыбыз Рушат Риф улы. 2 бишле билгесе алуыгыз белән без дә сезне тәбриклибез. Якты ал таңнар, көтелмәгән бәхет шатлыклар барыр юлыгызны бизәсен. Һәм якын кешеләрегезнең сезгә булган хөрмәте, мәхәббәте, изге саф хисләре, теләкләре гомер буе озата килсен. Җыр бүләгебез сезгә юл ала. Güzel yaşa bәхет bilsen güne kaderin yuğaltma bәхет şatlığının siva kilgen kaderin seni miğa her vakit
que